Sabah Dulkınları televiziyasında Atna informasyon programmasını başlayız. Hayırlı kеш исәнмесез? Bizning bugungi шығарылышта. Соңгы звонок, соңгы дәрес. Районда кеше шығарылыш сынып оқушылары үшін соңгы қыңгырау шыңлады. Исеме дә, җисеме дә башка. Sabah Dulkınları радиосы яңа форматта эшли башлады. Sabah районы мәктәпләрендә 2017-2018 уку елында 3678 бала белем һәм тәрбия алды. Кичә 24 май көнне 11 сыйныфны тәмамлаучы 130 укучы өчен соңгы кыңгырау шыңлады. 9 сыйныфны исә 338 укучы тәмамлый. Безнең алдагы сюжет Sabah гимназиясыннан әзерләнде. Sabah гимназиясының 11 сыйныфын быел 29 укучы тәмамлый. Соңгы кыңгырау алар өчен мәктәп белән генә түгел, бала шак белән дә саубуллашу булып яңгырый. Сынып җитәкчеләре Гөлназ Галихуҗина һәм Рафига Газиянова да укучылары өчен дулкынлануларын яшермиләр. Менә быелгысы уку елында безнең Sabah гимназиясын барлыгы 29 укучы тәмамлый. Һәм Б сыйныфлары, минем инде үземнең сыйныфымда 22 укучы. Барсы да инде быелгысы уку елын уңышлыгына тәмамлап чыгарлар дип зур өметләр баглыйм. Бик тырышып укыдылар. Әтиәниләр белән бик менә 5нче сыйныфта кабул итеп алганнан бирле бик дус, бик тату яшәдек. Бер-беребезне аңлап, алар һәрвакыт миңа киңәшкә дә, ярдәм кулы сузарга да әзер булып тордылар. Укучылар белән безнең арада мөнәсәбәтләрне җайлау өчен дә бик яхшы әтиәниләр булдылар дип әйтәсем килә. Гомумән безнең әтиәниләр белән дә, укучылар белән дә коллектив бик дус, тату яшәде. Һәм бүген алар минем шикелле үк инде бик зур дулкынлану хисләре кичерәләр. Мин әлбәттә үзем дә, бу минем инде менә 3нче чыгарылышым. Һәр елдагысы бер-берсенә охшамаган була. Ниндидер үзенчәлекләр белән аерылып торалар. Менә бу сыйныфымда инде 22 укучы, минем шулай ук инде кабатламас шәхесләр, алар һәрберсе инде тормышта үз урынын алырлык лаеклы укучылар. Мин инде укучыларыма менә бүгенге көндә аларны бит әле бик зур сынаулар көтә. Бүген әле алар әлбәттә бу сынаулар турында уйламыйлар. Бүген әле күңел дә ачалар. Моңсу да аларга бер вакытта шатлыклы да. Укучыларны зур сынаулар көтә. Менә шушы сынауларын инде уңышлы тапшырып чыга алсыннар иде дип теләгән уку йортларына керә алсыннар иде дип телим. Әтиәниләре тигез булсын, сен-сау булсыннар. Һәм яңадан инде чыгарылыш кичәсендә менә шушындый алар белән бергә шатлыклы мизгелләрне дә бүлешергә насыйп булсын иде дигән теләктә калам. Соңгы кыңгырау бәйрәмен гимназия директоры Айгөл Хәнәфиева ачып җибәрде. Укытучыларның, укучыларның, әтиәниләрнең һәрберсенең күңелләренә үтеп керерлек теләкләр яңгырады. Район җитәкчеләре, мәгариф бүлеге җитәкчелегенең дә коллективка әйтер сүзләре бар иде. Бүген инде районыбызда соңгы кыңгырау бәйрәме бара. Районыбызда инде бүген көндә 343 бала мәктәпне тәмамлап чыга. Белгәнебезчә инде соңгы кыңгырау бәйрәме инде дулкынландыргыч, яшьлек елларына кайтара торган һәрберебез дулкынлана. Алда безнең инде тормыш көтәчәк, әле беребездә белми бит соңгы кыңгырау бәйрәмнәрендә бердән дәүләт имтиханнарын уңышлы тапшырып, балаларга инде укучыларга исән-сау булып, югары уку йортларына кереп, тагын да районыбызга кайтып, эшләрен дәвам итсәләр бик шат, канәгать булыр идек. Сәхнәдә басып торган егет-кызларны бердән дәүләт имтиханнары, шулай ук тормыш сынаулары көтә. Укытучылар икенче туган йортка әйләнгән мәктәп белән саубуллашу моңсу булса да, хыяллар зур тормышка әйди. 11 классны тәмамлау инде әлбәттә бик күңелле бер түгел, мәктәптән китәсе килми. Икенче чакта караганда шатланып да куясың бетердем дип. Күңелле чаклар әйе булды, моңсулы җырларлык хәлләрдә булды. Беренче сыйныфка килгәндә мине Нурфия Фасхудиновна каршы алды. Нурфия Фасхудиновна безгә бик әйбәт белем бирде. Бик рәхмәт аңа. Беренче имтиханнарга килгәндә безнең беренче имтихан 30 май көнне башланып китә. Ул безнең математика базалая. Һәм алга таба шул имтиханнарны көннәрен нәкъ билгеләде. Соңгы кыңгырау бәйрәменә әтиәниләр дә килгән иде. Балалары белән алар горурланалар да, дулкынлану һәм борчылу хисләрендә яшереп булмый. Әлбәттә, мин улым өчен бер караганда сөйнәм, горурланам, моңсуланам, чөнки улым 11нче сыйныфны бетерә, монысы 3нчесе. Монысы инде асубы икенче төрле булганга, әлбәттә инде укытучыларыма бик зур рәхмәт әйтәсем килә, аның классташлары белән мин аерыла. Шиксез рәхмәтлемен, рәхмәт сүзләрем укытучыларыма бар.
Соңгы кыңгырау бәйрәме матур концерт номерлары, ихластан әйтелгән теләкләр белән үрелеп барды. Чыгарылыш сынып укучыларына имтиханнарда һәм алдагы тормыш юлларында зур уңышлар телибез. Эфирда Саба Дулкыннары радиосы 18 ел дәвамында радио дулкыннарга тыңлаучыларын шулай дип сәламләп килеп кергән радио бу атна башыннан яңа форматта эшли башлады. 21 май көне Саба Дулкыннары телерадио компаниясе тарихында мөһим вакыйга өр-яңа Дулкын радиосы барлыкка килү белән истә калачак. Эфирда Дулкын радиосы. Без сезнең барыгызны яңа дулкыннарда, яңа радиода, яңа ешлыкта, ул барыбер дә 105.6 мегагерц ешлыгы булып кала, кайнар кытлыйбыз. Байлар сабасында сөйләүче Дулкын радиосы гомерле булсын дибез. Без бүген студиябызда барыбыз да бергә сезнең белән очрашырга кирдек. Һәм шушы студияда сезгә бүген үзебезнең иң кайнар хисләребезне, рәхмәтләребезне җиткерәбез һәм Дулкын радиосының эшен башлап җибәрәбез. Дулкын радиосы FM 105.6 ешлыгында тәүлек әйләнәсе тыңлаучыларын сөендерәчәк. Аның беренче эфирын башлап җибәрергә коллективны һәм радио тыңлаучыларны тәбрик итәргә район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов та килгән иде. Хөрмәтле райондашлар, менә дөрестән дә бүген безнең 21 майдан үзебезнең яңа радио дип әйтергә кирәк. Яңа дип түгел инде ул безнең булган радиобыз форматын үзгәртеп, Саба Дулкыннарын исемен үзгәртеп, Дулкын радиосы исеменең астында 105.6 ешлыгында эшли башлады. Дөрестән әйтергә кирәк, бу безнең инде көтеп алган вакыйга. Без моңа күптән инде бара идек. Шулай кирәк дип, тагын әйтәсе килә, моның төп үзенчәлеге бар. Бу безнең радио инде тәүлекнең 24 сәгать дәвамында башкарылачак, дәвам итәчәк. Әлеге инде форматны үзгәртү үз артыннан күп җаваплылык тасырый. Җаваплылык нәрсәгә? Чөнки инде 24 сәгать дәвамында безнең халык белән менә үзебезнең радио хезмәткәрләре шулай аралашып, үзләренең хәбәрләрен тапшырырга тиеш булачаклар. Бу инде бик җаваплы эш, авыр эш дип әйтергә кирәк. Шундыктан инде безнең менә телерадио компания хезмәткәрләренә үзләренең авыр эшләрендә иҗади уңышларны теләп каласы килә. Инде безнең тагында кызыклы тапшырулар көтәбез сездән. Һәм инде шулай ук менә изге уаз айларында сезгә хәерле сәгатьтә дип кенә теләп каласы килә. Коллектив белән журналистикада 40 еллык эш тәҗрибәсе булган Әлфия Мөбәрәкова җитәкчелек итә. Планда тагын да кызыклы тапшырулар, сәхифәләр барлыкка китерү һәм булар Кама ар ягында да ишетеләчәк. Яңа техника белән җиһазландыру һәм хезмәткәрләрнең, дикторларның санын арттыру күздә тотыла. Алдагы көннәрдә Дулкын радиосы тыңлаучыларга үзенең гимнын ишеттерәчәк. Аның авторы Гөлсинә Сабирова. Татар эстрадасына бик күп затлы җырлар биргән Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Гөлсинә Сабирова җәйге айларда туган авылы Төбәктә яши. Җәй буе бакчасында җиләк-җимеш, яшелчә үстерә. Бу эшләрне яратып, күңел биреп башкара. Без шушы көннәрдә аның иҗат җимеше белән танышып кайттык. Гөлсинә, менә Дулкын радиосына шушы гимнны язу ничегрәк? Син шалтырату белән дулкынланганымны белсәң, ул бит гимн. Ул тантаналы да булырга тиеш. Сүзләрен башта иңелек яздым. Яздым да син шалтыраткан көнне үк. Аннан соң көйен язырга кирәк. Көйен язганда инде бакчага чыгып китәм, әйләнеп керәм, анда сулар сибәм, йөрим, утырам, алмагачларга карыйм, илһам килә, көйен язам. Ничек язмыйча булдырасың инде. Ничек язмыйсың инде Саба районына, үз районым, үз авылым, рәхәтләнеп, җәй буе авылда. Сабага кайтсам, сезгә кермичә китмим, эфирга чыгам. Саба халкына ишетелсен дип Саба тангысы һәм башка җырлар иҗат иттем. Рәхәтләнеп язам, рәхәтләнеп сез мине каршы аласыз. Шуңа күрә бу җыр да туды дип әйтәсем килә. Әлбәттә, аны әле эшкәртәсе бар. Күңелләрне бер дулкынга көйли, яра караны тоташтыра, дуслык күперләре уртак була, адашканны кавыштыра. Дулкын җырмыңнар тарата, дулкын өмет уята, дулкын сезнең белән бергә
дулкынлана юата. Дулкын радиосы коллективы бу көннәрдә яңа максатлар, уйлар белән яши. Тыңлаучылар мәхәббәтен яулап, иҗади уңышларга ирешеп эшләргә язсын. Бу атнада районыбызга Татарстан Республикасының бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле Гүзәл Удачина эш сәфәре белән килде. Район хакимиятының утырышлар залында Татарстан Республикасының бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле Гүзәл Удачинаны мәгариф оешмалары җитәкчеләре, опека һәм попечительлек, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге, социаль яклау идарәсе, сәламәтлек саклау оешмалары вәкилләре, балиг булмаганнар белән эшләү һәм аларның хокукларын яклау буенча комиссия әгъзалары, район башлыгы басары Росих Закиржанов һәм башка рәсми затлар каршы алды. В течение года мы стараемся объехать рабочими визитами уполномоченных по правам ребенка порядка половины районов муниципальных образований нашей республики. Ну, наверное, это правильно, поскольку все-таки уполномоченный по правам ребенка, его полномочия распространять на всю республику Татарстан и Казандагна утырып ул эшне алып барарга булмый. В рамках каждого рабочего визита в каждом районе у нас есть определенная программа. Мы, безусловно, встречаемся с главой муниципального образования, с которым обсуждаем наиболее актуальные вопросы защиты и обеспечения прав детей, вот конкретно в данном муниципальном районе. Затем обязательным пунктом нашей программы является посещение детских учреждений. Опять же, на наш выбор, если в районе имеются какие-то специализированные учреждения, приюты, детские дома, к примеру, да, реабилитационные центры, то мы, конечно, обычно посещаем эти учреждения, посещаем с проверкой. Сейчас в качестве актуального для нас вопроса является, пока не закончился учебный год, посещение школ в каждом муниципальном районе. И, к сожалению, мы достаточно много находим замечаний и претензий к организации образовательного процесса и процесса организации питания, допустим, в школах. Поэтому сегодня в Сабинском районе тоже обязательно посетим какие бы то ни было образовательные учреждения, пока не начались каникулы. Обязательным пунктом также нашей программы является работа со специалистами района. Вот сейчас как раз у нас будет это заседание, на котором мы в рабочем порядке обсуждаем те вопросы, которые, на наш взгляд, представляются наиболее важными и актуальными. Но сегодня это первый вопрос. Организация работы с неблагополучными семьями, прежде всего семьи, которые находятся на учете как находящиеся в социально опасном положении. Бүгенге көндә иң еш очрый торган проблема ул ата-ана аерылышканда баланың кем белән каласын хәл итү һәм күп кенә ата-аналарның бала өчен алимент түләмәве. Мәгариф учреждениеләрендә белем бирү системасында килеп туган аңлашылмаучанлыклар, балаларны уллыкка яки кызлыкка, опекага алганда барлыкка килгән каршылыклар. Бу һәм башка мәсьәләләрнең барысы да вакытында һәм закон нигезендә хәл итүне көтә. Безнең район турында Гүзәл Удачина яхшы фикердә, бигрәк тә балалар йортлары эшчәнлеген уңай яктан бәяләде. Детский дом, Верхнеотарский детский дом, у нас таких в республике всего 2. Да, это для деток-сирот, еще плюс имеющих очень серьезное множественное нарушение здоровья, то есть наиболее такая сложная категория детей. И в этом году, я ожидаю, что мы увидим уже и новые, после капитального ремонта и нового строительства, какие-то объекты на территории, но надо сказать, что и до этого были созданы очень достойные, хорошие условия для пребывания этих детей. И что нам особенно мне нравилось, в отличие от Дербышкинского детского дома-интерната, это коллектив. То есть коллектив, который работает с этими детьми. То есть люди очень ответственные, люди очень добрые, конечно, безобразий каких-то Хотя дети очень особенно, то есть там как раз те дети, которые особо и не скажут, и не пожалуются. Да, не смогут они этого делать. Если в другой детский дом обычно мы едем, и дети там молчать не будут сегодня, да, и если есть возможность, они выскажут свои претензии, то здесь, в общем-то, детки немножко другого плана, и в работе с ними, конечно, у вас пока что работают люди хорошие, совестливые, добросовестные. Гаиләләр балалар белән булган мәсьәләләрне шишу һәр вакыт беренче урында булырга тиеш. Эшлекле сәфәрнең иң мөһим өлеше дә бала хукукларын яклау буенча фикер алышулар, гражданнарны кабул итү, сорауларга җавап бирү иде. 1922 елның 19 майында барлыкка килгән пионер оешмасы матур сәхифәләре, данлы эшчәнлеге белән илебез тарихында җуелмас эз калдырды.
Аңа алмашка Татарстан варислары берлеге килсә дә, район балалар хәрәкәте активистлары Пионер оешмасының туган көнен ел сайын зурлап билгеләп үтә. Бу хакта тулырак Гөлшат Галиякбарова сюжетында. Ясарташ авылы янындагы кояшлы алан балачак иленә әйләнеп калды. Пионер оешмасының туган көненә багышланган җыенга һәр мәктәптән балалар хәрәкәтендә актив катнашучы укучылар килгән иде. Безнең хәзерге Пионер оешмасы биткәнгә хайран вакытлар узды. Ул безнең хәзер Татарстан варислар берлеге исемен йөртә. Монда безнең барлыгы безнең районда 3000-гә якын баланы үз эченә ала әлеге оешма. Безнең ел дәвамында балалар иҗат үзәгендә төрле утырышлар була, төрле семинарлар оештырабыз без, төрле район күләм, төрле республика күләм конкурсларда актив катнашабыз һәм алдынгы урыннарыбыз да бар. Һәм шулай ук төрле акцияларда менә безнең балалар думасы бар районда эшләп килә, 15 укучы белән активист. Ел дәвамында без алар белән эшлибез, төрле чаралар уздырабыз һәм менә бүгенге шушы Пионер уңаенна үткәрелгән слетта да алар кешеләр ярдәме белән Пионер квест оештырабыз уены. Быелгы слетны Измә урта мәктәбе укучылары алып барды. Иң элек балалар иҗат үзәге директоры Венера Хабибрахманова чыгыш ясап, тәбрикләү һәм рәхмәт сүзләре җиткерде. 2017-2018 уку елы дәвамында үткәрелгән конкурс бәйгеләргә нәтиҗә ясалды. Җиңүчеләр һәм алдынгылар бүләкләнде. Балалар хәрәкәтен яхшы оештыручы мәктәпләр арасында Измә һәм Лескос урта мәктәпләре дә бар иде. Шунысы игътибарга лаек, әлеге мәктәпләрнең педагог оештыручыларындагы пионер ялкыны сүнмәгәндә, сүрелмәгәндә. Мин шушы балалар оешмасы хәзерге Татарстан варислары берлеге оешкан 1990 елдан бирле инде Измә урта мәктәбендә педагог оештыручы булып эшли башладым. Пионер галстугына килгәндә ул миңа шул кадерле. Мин хәтта пионерга кергән көнемне дә хәтерлим. Мин инде 1983 елның 16 апреле көнне пионерга кирдек без. Ул вакытта 22 апрельдә Владимир Ильич Ленинның туган көнендә керәсе иде пионерга, чөнки теге юллар өзелү сәбәпле инде без башка күрше авылга барып Субаш 8 еллык мәктәбенә кирип төшеп инде пионерга кирдек. Шуңа күрә әзрәк алданрак кирдек. Без пионерга кергән көннән икенче көнендә каникулга чыктык. Ул каникулны мин этеп-төртеп үткәреп, шушы пионер галстугын тагасым килеп, укырга барасым килеп торулар хәзердә күз алдымда. Миңа ул шул кадерле, бу пионер галстугын инде без сборларда тагабыз инде. Ну хәзерге Татарстан варислар берлегенең галстукларын тагабыз инде, бу пионер галстугын менә шу Пионер оешмасы белән бәйле булган чараларда күбрәк инде 19 май көннәрендә тагабыз. Бүген бездә зур бәйрәм, слет. Мондагы барлык безнең укучыларны, шулай өлкән буын укучыларын, педагог оештыручыларыбызны шушы бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Эшләрендә зур уңышлар теләп калабыз. Алга таба бердәм булып, бергә булып, үзебезнең эшебезне дәвам итәрбез. Район балалар думасы ел буе актив эш алып бара. Аның эшендә катнашкан балалар шын мәгънәсендә дусларга әйләнәләр. Һәр очрашуны көтеп алалар. Безне менә шушы район думасы дуслаштырды дисәң дә була. Баштарак мин Таңсылуны теге конференцияларда бергә очрашып йөрдек инде. Думага килгәч менә без тагын да дуслашып киттек, чөнки бергә гел акциялар бергә үткәрәбез. Төрле команда эшләгәндә булганда гел Таңсылу белән бергә эшлибез, шулай дуслашып киттек. Собада безнең дума җыелышлары була, без шунда бергә килеп мәсьәләләрне шишәбез. Теге алдыбызда булган мәсьәләләрне шишәбез. Слеттагы иң тантаналы мизгелләрнең берсе зур учакны кабызу. Аны кабызу хукукы быел Саба гимназиясының педагог оештыручысы, ел остазы район конкурсы җиңүчесе Наиля Галиевага һәм Шәмәдән лицейның күп кенә конкурслар җиңүчесе Камилә Гәрәевага бирелде. Учак кабынгаш җырлар башкарылды. Аннары 11 станциyaдан торган квест уен уйнатылды. Менә шушындый бәйрәм белән район балалар хәрәкәтенең быелгы эшчәнлегенә йомгак ясалды. Иртәгә 26 май көнне эшмәкәрләр көне билгеләп үтеләчәк. Әлеге эшчәнлек районыбыз үсешендә зур әһәмияткә ия. Эшмәкәрләр район халкы өчен яңа эш урыннары булдыра, хезмәт күрсәтү төрләрен арттыра, бюджетны тулыландыра. Районыбызның иҗтимагый тормышында актив катнаша. Иганәчелек ярдәме күрсәтә. Атна информацион программасын район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязовның бәйрәм котлавы дәвам итә. Хөрмәтле безнең эшмәкәрләр, сезне чын күңелдән һөнәри бәйрәмегез эшмәкәрлек көне белән котлыйм. Дөресен әйтергә кирәк, бүгенге көндә эшмәкәрлек белән шөгыльләнү бик зур сәләт сорый. Чөнки инде ул әле үз эшен генә башлау түгел, шул башлаган эшеңне саклап калып, үз эшеңне үстерү
һәм инде киңәйтү ул зур батырлык һәм түземлек, тырышлык сорый. Моның белән инде сез бөтенегез дә зур хөрмәткә лаеклы. Инде әйтәсе килә, илебезнең экономик үсешендә дә, төрле социаль проектларны тормышка ашыруда да безнең эшмәкәрлекләрнең өлеше бик зур. Үзебезнең районга гына килгәндә дә, менә безнең районда 2017 елда барлыгы 12 миллиард сумлык товар һәм услугылар җитештерелде. Әлеге күләмнең инде менә 3/1 өлеше безнең кече эшмәкәрлек субъектлары белән туплана. Чыннан да бу инде республика күләмендә бик зур күрсәткеч. Һәм инде әйтәсе килә, аеруча безнең үзебезнең район эшмәкәрләре нинди генә район мероприятие узмасын, үзләренең игъанәчелеге белән зур өлешләрен кертәләр. Шуныктан инде без район җитәкчелеге исеменнән сезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Хөрмәтле эшмәкәрләр, сезне чын күңелдән тагын да бәйрәмегез белән котлап, сезнең эшегездә аеруча зур уңышлар, эшегезгә уңнан булсын, эшегезне яңадан киңәйтеп, үстереп, сезгә гомер итәргә һәм яшәргә булсын. 1795 елның 27 майында патшабикә Екатерина II әмере белән Рәсәйдә беренче җәмәгать китапханәсе ачыла. Китапханәчеләр исә 1995 елдан соң Рәсәй илбашы фәрманы чыккач, һөнәри бәйрәм көне буларак билгеләп үтә башлаганнар. Район китапханәчеләре белән бәйрәмнәре алдыннан Әлфия Мөбарәкова очрашты. Бу аларның көндәлек хезмәте. Чиста, яқты бүлмәләрдә меңләгән китап белән эш итә алар. Резида Закирова, София Юмагулова, Алсу Галямовалар яңа китапларны комплектлап авыл китапханәләренә озаталар. Искеләренә яңа сулыш өрәләр. Гомумән, биредә үз эшләренә үтә бирелгән гыйлемле белгечләр эшли дияр идем. Илсияр Шакирҗанова, Альбина Шамилова, Айсу Хафизовалар әнә шундыйлар. Монда син үзеңне бик бәхетле хис итәсең. Китап дөньясына чумасың. Стенадагы күргәзмәлекләргә бер күз төшерүгә 1000 төрле информация аласың кебек. Китап укучылар üzülми биредән. Көннең, кичнең, кайсы гына сәгатендә булуга карамастан, китап алырга килүчеләрне очратасың. Гөлсинә Галлямова, Гөлнара Мустафина, уку залы мөдире Йолдыз Гарипова һәр кемне якты чырай белән яратып каршы алалар. Китапханәдә барлыгы 5000-гә якын абонент теркәлгән. Өлкәннәр китапханәсендә 42 меңнән артык китап фонды исәпләнә. Балалар китапханәсендә Наилә Шәяхмәтова инде 35 ел эшли. Китапханәгә балалар китапханәсенә балалар бик теләп йөри. Без балаларны 3 яшьтән алып 18 яшькә хәтле хезмәт күрсәтәбез. Бүгенге көндә балалар бик теләп йөри китапханәгә. Аеруча мәктәп укучылары, ясли бакча балалары бик теләп йөри, бик китап яраталар. Буш вакытларында укул залына кереп утыралар, төрле журналлар карыйлар, китаплар өйләренә кайтып укыйлар. Мин балаларның китапка шулай мөнәсәбәтләрен бик яратам, бик сөенәм алар өчен. Затлы итеп җиһазланган залда Алсу Халилова һәр бала белән аерым шөгыльләнә. Уеннар оештыра, китаплар укый. Әбрәр Кәримуллин исемен йөртүче китапханәләр системасына авыллардагы 26 китапханәдә килеп кушыла. Алар барсы бергә укучыларны тылсым иленә алып керәләр. 100 еллык данлы тарихы булган район китапханәсе коллективы белән Ләйсән Билалова җитәкчелек итә. Чын күңелдән районыбызның барлык китапханәчеләрен, өлкәннәребезне, барлык китап укучыларны чын күңелдән шушы матур бәйрәм белән тәбрик итәбез. Чын күңелдән аларга исәнлек, саулык, гаиләләрендә иминлек, зур уңышлар телибез һәм һәр вакыт китапханәгә юлларын онытмасыннар, китапханәгә килеп торсыннар иде. Ветераннарыбызны да чын күңелдән менә шушы бай тарихлы 100 еллык тарихы булган китапханәнең башында торган һәм шушы рухи хәзинәне халыкка җиткергән өлкәннәребезне дә чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Атна информацион программасын спорт яңалыкларына күзәтү ясап дәвам итәбез. Байлар сабасының Аргама картодромында кызы 2 төрендә 12-нче шәхси Татарстан Республикасы чемпионаты Ротекс Максның 2-нче этабы мини-супер-мини төрләрендә 12-нче
шәхси Татарстан Республикасы беренчелеге, Rotex Max Junior микроның 2нче этабы Стриж пилот Минск 125 төрләрендә, Казан шәһәренең 33нче ачык чемпионаты, Восход беренче этабының 19нче Татарстан Республикасы Кубогы ярышларын ачу тантанасы узды. Анда Соба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, ярышның җитәкчесе СССРның спорт мастеры Евгений Шафранов, Татарстан Республикасы машина һәм мотоузыш федерациясының техник җитәкчесе Резида Муртазина, Россиянең спорт мастеры Андрей Каргинов, Россиянең от казанган спорт мастеры Айрат Мардиев, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов спортчылар катнашты. Әлеге ярышта Соба егетләренең дә катнашуы сөендерә дип ассызыклап үтте башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов. Вдвойне приятно, что на этих соревнованиях участвуют также наши соответствия картинисты. Картинг сегодня, я как бы хотел сказать, это больше, чем спорт. Потому что есть некоторые люди, которые болеют этим видом спорта, и они преданы этим виду спорта. Я думаю, это правильно, поскольку именно усердные тренировки, упорные тренировки могут привести только к таким большим победам. Большим победам не только в спорте, но и в жизни. Я считаю, картинг это Формула-1 в миниатюре, поэтому хотелось бы в будущем увидеть наших ребят, татарстанских ребят, чемпионами Формулы-1. Бу ярышларда районыбызның Олимп спорт мәктәбе укучылары Динар Даминов, Рифат Исрафилов, Ойзат Хусаинов, Әлфис Мөхәммәдгалиев, Илнар Галимов, Данис Насибуллин призлы урыннарга лайык булды. Чын күңелдән котлыйбыз. Байлар Собасының йөзү бассейнында балалар арасында йөзү ярышлары булып үтте. Ачылу тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, Соба йөзү бассейны җитәкчесе Рифат Хисамов, тренерлар, балаларның әти-әниләре һәм башка җаваплы кешеләр катнашты. 2003-2004 елга малайлар һәм кызлар 200 метр, 2005-2006 елгылар 100 метр, 2007-2008 елгылар 100 метр, 2009-2010 елгылар 50, 2011, 12 елгылар 25, 2013 елгылар 25 метр арада йөзеште. Бу ярышта барлыгы 65 спортчы катнашты. Һәр җиңүчегә медаль, грамота тапшырылды. Тимершек урта мәктәбе базасында Сабантуй спорт мәдәни күңел ачу комплексы 2006, 2007, 2008 һәм аннан да кечерәк малайлар һәм кызлар арасында бадминтон ярышлары уздырды. Ачылу тантанасында район башкарма комитетының аппарат җитәкчесе Марат Каримов, Сабантуй комплексы директоры Рамил Габделманов катнашты. Уен Соба, Теләче, Орча, Кукмара, Балташ районы спортчылары арасында үтте. Безнең районнан барлыгы 20 спортчы иде. Призлы урынга 3 малай һәм 1 кыз лайык булды. Җиңүчеләргә медаль һәм грамоталар тапшырылды. Лесхоз бистәсенең Наратбыз сарайында балалар бакчаларына йөрүче балалар арасында тимер аяк ташу ярышлары булып үтте. Анда барлыгы 12 балалар бакчасыннан 14 төркемнән 294 бала катнашты. Ярышны тамаша кылучы әти-әниләр балаларына көч биреп торса, җанатарлар алкышларга күнде. Әлеге ярышны балалар көтеп ала. Бу сарайына ел дәвамында даими килеп шөгыльләнгәннән соң, бу үзенә күрә бер сынауда бит әле. Нәтиҗәләргә килгәндә беренче урынны Байлар Собасының Шоколад, икенчене Бәләкәш балалар бакчасы яулады. Шәмәрдәнең 2нче номерлы Салават күпре балалар бакчасы командасы 3нче урында. Призерларга кубок һәм медаль тапшырылса, ярышта катнашкан һәр бала бүләккә ия булды. Байлар Собасының Олимп стадионын райондашлар ачылган көннән үк үз иттеләр. Монда күп кенә спорт төрләре белән шөгыльләнергә була. Узган атнада биредә Идел буе федераль округының городки спорты буенча чемпионаты узды. Олимп стадионында үткән городки уены буенча ярышларда Түбән Новгород һәм Саратов өлкәләре, Удмуртия һәм Татарстан Республикасы, шулай ук Саба районы командалары чыгыш ясады. Ярышларны ачу тантанасында Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов катнашты. Үз чыгышында ярышларның баш хакимдәре Сергей Талов городки уены мәйданчыгына югары бәя бирде. Городки уены һәм ярышлары турында күп мәгълүматкә ия булмасак та, аны борынгы заманнарда ук уйнаулары мәгълүм. Электән борынгыдан килгән уен дип әйтергә кирәк инде. Безнең әтиләр, бабалар уйнаган дип әйтсәк тә дөрес булыр. Бу авыл җирендә күп уйнаган уен инде. Менә хәзер шушы районыбызда площадка булу белән бу уен икенче сулышын ала дип әйтергә кирәк. Кызыксынучылар бар. Әкрен генә уйный башладылар. Инде менә бу Приволжский федеральный округ ярышлары городки буенча безнең өчен
ярышлар үткәрү буенча да беренче серканчык дип әйтергә кирәк. И уйнау буенча да без ниндидер үзебезгә опыт җыярга телибез моннан. Безнең 2017 елда шушы Олимп стадион территориясендә, парк территориясендә дип әйтергә кирәк инде, городки уенны уйнау өчен спорт площадкасы салды. Казаннан специалистлар килеп карады да, уйнап карадылар. Шуннан соң инде килдек без фикергә 2018 елда шушы федеральный округның ярышларын үзебезгә алырга. Олимп стадионында городки буенча шәхси һәм команда ярышлары үткәрелде. Уен барышында 15 төрле позициядән торган фигураларны кыска һәм тиз арада ату белән бәреп чыгарга кирәк. Бик кызыклы һәм мавыктыргыч уен. Татарстан командасы өчен чыгыш ясаган Фәрит Абыйхаҗиев городки уены белән ештән үк мавыгып китә һәм уланы кызыклы да, файдалы да дип исәпли. Городки уйный башладым 15 яшьтән. Менә безнең замечательный тренер бар иде. Фуат Хайдарич. Изатулин. Вот, меня ул безне өйрәтте. Ул, чтобы городки создать, школаларга бара иде, менә привлекал, как говорится, теге балаларны. Менә шул уйный башладык шуннан. Туктап тордым, потому что 90 года безнең теге металлонга бөтен площадканы алып киттеләр. Ни хәтле безнең городочниклар иде. Менә каждый районда бар иде городочниклар. По 3 команды, по 5, по 6 человек иде. Ул вакытта кешеләр безнең бик күп иде. Менә хәзер после 90 годов ул металломга площадкаларны итеп, бөтен кеше ташлады. Казанда безнең площадка вообще юк иде. Благодаря менә Зинадольскийга барып, благодаря вот безнең иптәшкә менә шуңа күрә без анда җыри башладык. Кышканы да, тегене дә. Менә благодаря анара президентка без куйдылар безнең паркка городочный площадка. Менә 2 ел без шунда уйныйбыз инде. Саратов өлкәсе командасы составында булган Александр Шавиловка 79 яшь, улы Вячеслав та городки уены белән мавыга. Начал я играть уже в возрасте 35 лет, наверное. Вот в 72 году, с 39, да, 32 года. Я поздно начал играть. Я уже был сформированный человек, а там просто нечаянно, случайно пригласили меня играть за завод. Я оказался хорошим игроком, способности данные были. И в результате с этого времени начал заниматься городочным спортом с 1972 года. У нас профессионалов в городках нет. Вот, дело в том, что я занимался городками после работы. То есть в 18 часов кончал работать, ехал на стадион и 3 часа занимался городками. И таким образом я вот с 1972 года регулярно занимаюсь сам спортом. Тут ситуация такая, у нас вообще нет профессионалов в городках. То есть я получил после работы, только после работы. И соревнования мы всегда проводили в выходные дни. Городки уены буенча Идел буе федераль округы чемпионаты 3 көн дәвам итте. Шәхси зачетта беренче урынны Түбән Новгород өлкәсе командасыннан дөнья чемпионы Дмитрий Кияев алды. Команда беренчелегендә Түбән Новгород өлкәсе командасы отты. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесында атна информацион программасы ахырына якынлашты. Алда сезне реклама чыгарылышы көтә. Ә мин исә сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.